Әлфия апалар, алар шәхесләр, алар дахилар, алар белән шаярышып көлешәбез дә, гафу үтенеп китәбез, алар безне аңлыйлар. Менә Кукмара районында бар шундый композитор дисәк тә, җыр язучы инде Илгиз абый Зарипов, аны бөтен җырчылар белә инде. 30 еллап татар эстрадасындагы артистларга үзенең җырларын язып, үзенә бер 50 яшьтән өстә инде, 55 яшьләрдер, 30 ел артистларга җырлар язып, бушка өләшеп, бүләк итеп, таратып ятты да соңгы 2 елда акылга килде. Сата. Теге артистларга әйтеп караган, ахыр инде шундый җырлар бар, алмыйсызмы дип. Ярар, уйларбыз әле дигәннәрдер инде. Бер көнне миңа шалтырата. Рифат, бер җыр бар, аласыңмы ди. Дим, акча юк. Юк инде, беренче җырны акчага бирмәм ди. Әгәр өйрәнеп башыннан ахырына хәтлек өйрәнеп битеп җырларга өйрәнсәң, икенче, өченче җырларында бушка гына бүләк итермен дигәч, бу җырны алдык инде. Менә алдан җырлаган җырларның барысында акчага сатып алган идем. Ачудан ятладым. Сезгә күп акча китте дип. Менә бушка килгәннең кадере юк. Эш күп бит инде, шуны өйрәнеп битеп булмый һаман. Ну, Илгиз абый инде программага туры килә, алалы балакаем дигәч, бу җырларга булдык. Булай дип язылган. Монда инде бу миңа калышын төп хезмәтем җырчы түгел дигән мәгънәдә бара бу. Мин бит яшим җырлы илдә, җырлар юлдаш гомергә дип язган. Харис абый Мустафин сүзләре, Илгиз абый Зарипов көе. Карап җырлыйм инде, ачуланмагыз, яме. Караоке сыман булсын. Карап уку. Сандугаштан килер оттым, мин гашыйкмын җырмыңа. Кайгым кими шатлык арта, күңелдә җыр туганга. Мине бит яшим җырлы илдә, җырлар юлдаш гомергә. Онытыла мәшәкатьләр, җырлар туса күңелдә. Мине бит яшим җырлы илдә, җырлар юлдаш гомергә. Онытыла мәшәкатьләр, җырлар туса күңелдә. Беле тормыш матур, күңелдә җыр туганда. Кайгы хәсрәт онытыла, сез янымда булганга. Мине бит яшим җырлы илдә, җырлар юлдаш гомергә. Онытыла мәшәкатьләр, җырлар туса күңелдә. Мине бит яшим җырлы илдә, җырлар юлдаш гомергә. Онытыла мәшәкатьләр, җырлар туса күңелдә. Йөрәгемдә сүнмәс бар, илләлиләлиләләй. Мин бәхетле сөендерсәм, сезне бераз булса да. Мине бит яшим җырлы илдә, җырлар юлдаш гомергә. Онытыла мәшәкатьләр, җырлар туса күңелдә. Язларны да укый алмагач, бу тыйгына бу безне. Булай гына, үзе бишәк. Мине бит яшим җырлы илдә, җырлар юлдаш гомергә. Мәшәкатьләр, җырлар туса күңелдә. Мине бит яшим җырлы илдә, җырлар юлдаш гомергә. Онытыла мәшәкатьләр, җырлар туса күңелдә. Онытыла мәшәкатьләр, җырлар туса күңелдә. Рәхмәт. Опа, җан. Менә ашый торган әйбер тап кергән. Бик зур рәхмәт, Алла рәхмәтләре булсын. Безнең монда бер. Юк, бу кыз үзебезнең кыз, анарга бирәбез. Борчылма, Әлфис. Теге кыз бүләксез чыгып китте ди. Ул бүләген алгандыр инде.